Бүгенге тапшыруда айрым бер концерт иртәсе буларак, кадерле якташыбыз Гөлсинә Хияли кызы Ахметовага багышланган котлау хатлары яңгырар. Бүген аларны тыңлар өчен сәбәбе бар. Чөнки тормыш үзе аңа 2-5 билгесе куя. Матур тантанасы белән чын күңелдән беренчеләрдән булып аны Газиз әнисе Саляева Расимә Исхак кызы котлап китергә булган. Балам, багалмам, күз нурым, җанымны җылытучым, серләремне тыңлаучым, авыр чагымда бер кәсә чәй салып, янымда утырып бар зар моңымны тыңлаучы Газиз кызым. Гомерләр үтә икән. Менә кайчан гына сине кулыма алып, бәхет теләгән идем. Бүген үзем картлык көнендә утырып, синең дә ярты гасырдан ашкан юбилееңне каршылыйм. Әле бу дөньяга килеп, күзләреңне генә ачкан мәлең исемдә. Шатлыгым эшемә сыймады бит. Кызымнан да якынрак кешем дә бу җирдә булмас дигән идем. Балама олы ышанычлар багладым. Картлык көнемдә янымда булган олы сөенечем булып торырсың дигән идем. Һәм шулай булып чыкты да. Кызым, бүген мин синең белән лаеклы килеш горурланам. Гомердә дә зар кылып уфтанмадың. Беләм, сине әши язмыш җилләре этте дә, төртте дә, йыгылдың, обындың, ләкин син барыбер торып басып алга атладың. Шуңа нык куанам мин. Балаларыңа кара, алар да бит үзеңне кабатлап, сыкланырлык гомер итәләр. Яшәвем бушка булмаган, шуңа шатланам. Үземнән соң синдәй гүзәл кешеләр калдыра алганмын икән. Димәк, чын ана вазифасын үти алганмын. Кеше 100 яшьтән артык яшәми диләр. Шуңа күрә кем белгән, күпме калгандыр әле яшиселәре миңа балам. Ләкин соралуым, гомердә дә мине догаңнан ташлама. Ә мин сиңа һәр чак бәхет, исәнлек теләп торырмын. Алтын алмам, күзем нуры, иң газиз булган балам. Сиңа бүген юбилейда исәнлек теләп калам. Йөрәгем дә бүген таша, күңелем дә шатлана. Кара әле минем балам дип күңел канатлана. 55-не күп дип ахыры утырасың уйланып. Юкка гына уйлап торма, без торабыз сыкланып. Матур картлыгым кичереп, синең ярдәмең белән яшәп киләм әкрен генә, өй алдым яшел чирәм. Синең хакта сөйләсәләр, колагым куеп тыңлыйм. Шөкер Аллам, матур бала тәрбияләпмен уйлыйм. Бәхетле булсан дугашым, саулыгың какшамасын. Юлларыңда кайгы хәсрәт һич кенә очрамасын. Кадерле Гөлсинә Хиялиевна, яраткан әниегез махсус сезгә дип теләкләр белән бер рәттән бүләккә җыр да юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә.
Чираттагы кытлау хатын без Мәскәү шәһәреннән алдык. Гөлсинә Хиялиевна Ахметованы истәлекле юбилее белән кызы Гүзәл, кияве Тимур, оныклары Милена һәм Элина, улы Илдар һәм Әлфия кытлыйлар. Бүгенге юбилярга шын күңелдән сыкланырлык. Аның бәхетле бүгенгесе һәм шатлыклы киләчәге бар. Чөнки аның яраткан, күз карасы кебек кадерләп үстергән ике баласы, әбием дип өзелеп торган оныклары бар. Күңел кирлеген югалтмаган якыныбызның мөлаим йөзеннән якты нур сирпелә. Һәр вакыт ул шулай булсын иде дип теләп, хатыбызны башлыйбыз. Газиз әнкәйебез, ераклардан хатлар язып, бүген синең янәшәңә очып җитәсебез килә. Без беләбез, син бүген күңелең белән безне уйлыйсың. Бәлки килерләр дип, иртән-иртүк тәмле пәрәмәчәләрең табын түренең күрке булып тора. Сөеклебез, ишетәсеңме? Тышта әкрен генә назлы җил исә. Бу безнең сине назлап күчәр өчен җибәргән сәламебез. Без сиңа юбилеең көнендә рәхмәт укып баш иябез. Нык яратабыз һәм алда да шундый ук татлы телле, сөекле әниебез булып калуыңны үтенәбез. Булды. Хәзер үзең өчен яшәр вакытың җитте. Ял ит әзрәк. Әниебез районыбыз почтасында намуслы хезмәт итә. Аны анда бар хезмәттәшләре дә хөрмәтли. Без анардан бар яктан да үрнәк алырга тырышабыз. Синнән дә гүзәлрәк кеше булмаганын беләбез, сөеклебез. Кадерле, матур күңелле якын кешебез. Җаныңдагы йолдызлар балкышын сүндермичә, күңелеңдәге яшәүнең дәртен киметмичә, сәламәтлек дәрьясында кыенып, узак еллар гомер итүеңне теләп калабыз. Бәхетле мизгелләр, матур вакыйгалар, яхшы хәбәрләр, саулык, сәламәтлек алып килсен яңа гомер елың. Кытлыбыз әни туган көнең белән, чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләребездән безнең бар галәмне бирер идек сиңа китереп. Нинди сүзләр табып кытлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-узак еллар иркәләп, әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Дигән теләкләрен сезгә Гөлсинә Хиялиевна Мәскәү шәһәреннән бала оныкларыгыз ирештерәләр. Ә инде хәзерге җырыбыз аларның нәкъ менә шушы кытлауларына уралып яңгырар. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары дим, ябер елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары дим, ябер елмая бер саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары дим, ябер елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытма
Sevinçler белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ябыр сылама. Онытмадым ничек иде булдым, ярар елма ябыр сылама. Илле 5 яшьлек юбилее көнне Гөлсинә Хиялиевна Ахметова котлаулар кабул итүен дәвам итә. Бу юлы аны кодагыйсы Рафикова Галия Рязаповна улы Чингиз белән котлыйлар. Күрәсеңме, кодагый, сиңа да җитте бу 2 бишле. Үзе бер бәхет бит ул. Сезнең белән туганлашканга инде байтак вакыт узды. Шул арада да без якынлашып өлгердек инде. Бу бәйрәмең көнендә кара каршы булып, сиңа да киленебез өчен рәхмәт әйтик. Сезнең дөрес тәрбия аркасында алар бик матур яшәп киләләр. Гаиләләре дә сыкланырлык. Без сине киң күңелле, шат, ачык йөзле, алтын куллы, уңган хуҗабикә булуың өчен нык хөрмәтлибез. Синең дус ишләрең, туган кардәшләрең, күрше-күлән белән аралашуың да сыкландыра. Алда да дөньядан ям, тәм табып, бары тик бәхеткә уралып яшә. Гомерләрең кодагый озын, саулыклы һәм бәхетле булсын. Көн сайын бәхет шатлыкка гына күмелеп яшә. Эшеңдә уңышлар юлдаш булсын. Раббым, балалар кайгысы татырга безгә язмасын. Кодагыебызга 55 ди, ышанып та булмый ул. Бигрәкләр дә яшь күренә бер карасаң, кодагый шул. Озак кына шундый ук син кыз кебек кенә тик кал. Әйдә әле юбилейда берәр тапкыр биеп ал. Бу матур дөньяларда без бары тик кунак дибез. Кемнең кайчан китәчәген мәңгелеккә белмибез. Шуңа күрә яшәгәндә тату гына булыйк. Бер-беребезне хөрмәт итеп, яратышып торыйк. Котлы булсын кадерлебез бу искиткеч бәйрәмен. Ихлас күңелдән кабул ит матур теләк бәйләмен. Кадерле Гөлсинә апа, кодагыегыз Галия Рязаповна улы Чингиз белән юллаган матур җыр да сезгә бүләккә яңгырый. Әйдәгез, бергәләп рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Дусларың, я вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, ниндирә